Әъүзу биллаһи минеш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Бүген сөйләшеп китәсе сүзләребез булар шушы җомга вагызларында гынахларга игътибар бирмәү турында. Кичкенә гынахларга игътибар бирмәү турында. Буларның зыяны турында сөйләшербез. Буларның сәбәбе турында сөйләшербез шулай бит һәм буларны ничек күрергә була шулар турында сөйләшеп китербез. Безнең аста-аста эшләме нормально? Ишетелмәсә әйтерсез, яме? Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, белгәнебезчә шулай бит гынахлар була ике төрле. Зур гынахлар, бар кичкенә гынахлар. Һәм инде гомумән алганда динебезнең нигезе дә шул нәрсәдәндер тыелу, яки булмаса нәрсәдәндер эшләү. Гомумән тормышыбызның принцибы шуннан тора. Әгәр дә тормыш икегә бүленмәгән булса, ярый һәм ярамый торган әйбердән тормаса, бернинди законда кирәк булмас иде. Бернинди законда кирәк булмас иде. Чөнки бөтен әйбер ярый. Һәм кешеләр яшиләр җәннәттә. Бу дөньяның да, кешеләрнең дә, ниндидер кануннарның да мәгънәсе калмас иде. Шуңа күрә дә тормышта бар нәрсәдер ярый торган һәм нәрсәдер ярамый торган әйберләр. Монда аерма юк. Кеше дин белән яшиме яки динсезме, әмма шушы канунга ул буйсына. Аерма бары тик шунда гына. Аллаһ Тәгалә куйган канунмы ул ярый ярамый торган? Әллә кешеләр куйганмы? Ярый ярамый торган. Аерма бары тик шунда гына. Һәрбер кеше дә ярый ярамый дигән төшенчә белән яши бирә. Инде ярамый дигән төшенчә димәк, без аны гынах дип атыйбыз һәм инде әйттек ул бүленә икегә. Кичкенә гынахларга һәм зур гынахларга. Зур гынахлар смертные грехи диләр инде шулай бит рус телендә. Зур гынахлар аларны төгәл саны билгеле түгел безнең динебездә. Мәсәлән, бар башка диннәрдә шундый төшенчә 10 смертных грехов яки 7 смертных грехов. Бездә андый төшенчә юк. Кайсыдыр җирләрдә 36, кайсыдыр җирләрдә 70 шулай бит зур гынахларны саныйлар. Кайбер җирләрдә 100дән артык зур гынахларны саныйлар. Харам дип әйтелгән һәр нәрсә ул зур гынах. Харам дип әйтелгән һәр нәрсә ул зур гынах. Менә бу әйбер харам дип әйтелгән икән, димәк ул зур гынах. Мәкрух тәнзиһен икән, мәкрух дип әйтелә икән, димәк ул кичкенә гынах. Менә шулай итеп без аларны аера алабыз. Шуңа күрә дә безнең ислам динендә бу төшенчә киңәерергә мөмкин. Чөнки вакыт үзгәрү белән, вазгыять үзгәрү белән ул киңәерергә мөмкин. Мәсәлән, әйттек анда кеше үтерергә ярамый. Всё. Мин кеше үтермим. Әмма син гайбәт сөйлисең. Бу шулай ук харам. Мин зина кылмыйм. Әмма син гайбәт тыңлыйсың. Бу шундый ук харам. Шуңа күрә дә бу төшенчәләр киңәя үзгәрә һәм кеше уйлый, мәсәлән, мин ди кеше үтермим, бурламыйм, таламыйм, арак эчмим, ну, фактически мин фәрештә ди. Бетте китте шулай бит инде. Һәм мөхтәрәм кардәшләр, ул башка гынахларын сизмәскә мөмкин. Менә шуңа күрә дә бу төшенчәләр ислам динендә киңрәк. Ислам динендә киңрәк һәм кеше үзенең тормышында башка ниндидер бер яңа чагылышлар бар икән, аларга карап инде бәя бирергә дип. Ләкин мөхтәрәм кардәшләр, без кичкенә гынахларга кайчаганда игътибар итмибез. Зур гынахларны тыелабыз. Якын килмибез без аларга. Әмма кайчагында кичкенә гынахларга игътибар итмәскә мөмкин без. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. عن عمرو بن الأحوص قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في حجة الوداع للناس. عمرو بن الأحوص دигән бер сахабыбыз радиллаһу анху Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямнан китәрә хадисне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям соңгы хаҗы вакытында, хушлашу хаҗы вакытында шундый сүзләрен әйтә. Әла ва инна ш-шайтана кад яйса мин ан юбада фи биладикум һазиһи абада. Шайтанның да инде күңеле кайтты ди. Бу җирдә бер вакытта да аңа табынмаячаклар ди. Ягъни Мәккә, Мәдинәдә, Гарәп ярымутравында шайтанга табынмаячаклар ди. Гарәп ярымутравы ул менә хәзерге Сәгуд Гарәбстаны һәм страны Персидского залива дибез инде. Шулар керә. Гарәп ярымутравына. Шәм анда керми. Шәм бу Сирия, Ливан, шулай бит Палестина, Иордания, алар анда кермиләр. Шәмгә кермиләр алар. Гарәп ярымутравына кермиләр. Арабский полуостров. Израиль дигән дәүләтне без танымыйбыз. Израиль дигән дәүләт юк. Ул Шәм, Палестина дип атала.
Мөхтәрәм кардәшләр, менә бу гарәп ярым утравы, ярым утравында шайтанга табынмаячаклар дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Һәм гарәп ярым утравында шайтан инде кешеләр миңа гыйбадәт кылыр дигән өмәтен изгән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә шулай ди. Әмма ди, валакин сатакуну лаху тaqatun фима тахтaqiruna мин аъмаликум фасаярда бихи. Әмма сез кылырсыз кичкенә гынахларды һәм шайтан шуңа риза булыр ди. Ягъни кеше ширк кылмас. Әмма калган гынахлар җитәрлек. Һәм әгәр игътибар итсәк, мөхтәрәм кардәшләр, гарәп ярым утравында андый гынахлар җитәрлек. Бер караганда Аллага табыналар. Шулай бит, Аллага табыналар. Әмма унитазлары алтын. Алтын унитаз шәригатьтә карасак, бер каяда юк шулай бит. Нормально. Ашарга, эчәргә ярамый алтын әйбер белән. Кашык белән, тәлинкә белән кәкә итәргә ярый алтын унитазга. Шәригать буенча шулай. Син бит аннан ашамыйсың, эчмисең бит инде шулай бит. Кәкә итәргә ярый, димәк алтын унитаз нормально. Алтын самолет. Принцның, Сауд Арабстаны принцының самолеты алтыннан шулай бит. Позолоченный. Аэродинамика яхшырадыр инде, бәлки кем белгән аны. Үзенең сәбәпләре бар да инде. Ләкин ул икенче төрле шулай мәсьәлә. Шайтанга табынмыйм ди. Шайтанга табынмыйм ди. Все нормально, шулай бит. Менә шуңа күрә дә шуның кебек әйберләр белән шайтан аларны бозар ди. Менә бу байлыкка кешене игътибар итеп, вакытия гынахларга шулай бит кешене җәлеп итеп, күп ашау. Гарәп ярым утравында, гурман гарәпләрдә күп ашау дигән нәрсә бар. Исраф кылу ризыкны. Анда безнең теге татарлардагы кебек анда ипи балчыгын җыю, я булмаса салганны ашап бетерү дигән нәрсә юк анда. Анда бөтенләй бер ыргытыла гына ризыклар. Исраф, ризыкның исрафы шулай бит. Аның кебек әйберләргә инде алар игътибар итмиләр. Әмма бара ачыктан ачык исраф. Менә шуның кебек кичкенә әйберләргә, мөхтәрәм кардәшләр, шайтан сезне җәлеп итәр ди. Һәм бездә дә шулай. Аларда гына түгел шулай. Гарәпләрдә генә түгел, бездә дә шул ук хәл. Татар кешесенә сорасаң, син мөселманмы дисәң, мөселман ди. Аллага ышанасыңмы? Ышанам ди. Табынасыңмы? Ал табынам Аллаһ Тәгаләгә ди. Әмма гынахларына игътибар итми шулай бит. Бу бит ярамый, бу ярамый, бу ярамый дисәң, ярамаган әйбер күп инде ул диләр. Битте китте. Ярамаган әйбер күп инде ул. Шулай гына әйтәләр, шулай бит. Аллаһ Тәгалә кичерә инде ул. Менә шулай дип уйлыйбыз. Хәтта мөселман кешеләре дә шулай дип уйлыйлар, мөхтәрәм кардәшләр. Һәм дә инде бер сахаба әйтә, табигиннәр вакытында сез эшләгән эшләрне ди, сез кичкенә дип уйлаган гынахларны ди, безнең вакытта зур гынах дип уйлыйлар иде ди. Бер сахаба әйтә табигиннәргә. Ул вакытта безнең өчен ди, гомумән кичкенә гынах дигән нәрсә юк иде ди. Без бөтен әйберне зур гынах ярамый дип уйлый идек ди. Һәм Билал ибн Сагд радиллаһу анһу шулай ди. Мин ди кешеләр кылган гынахларымны ди карамыйм ди. Кичкенәме зурмы дип ди. Мин аны карыйм кем алдында кылганымны ди. Мин аны кылам Аллаһ Тәгалә каршында шулай бит. Һәм Аллаһ Тәгалә каршында кичкенә зур гынах минем өчен юк. Мин карыйм кем алдында кылам мин аны. Әгәр Аллаһ Тәгалә каршында дип үзеңне күз алдына китерсәң, син кичкенә зур гынах дип аермыйсың. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең бийеклеге каршында аңа син бөтен вакыт яктыда ярарга тырышасың. Кичкенә гынахта син кылырга тырышмыйсың. Бөтен вакыт якләрне дә җиренә җиткереп үтәргә тырышасың. Менә ул мөхтәрәм кардәшләр шулай ди. Гынах кылганда гынахка карамагыз, кичкенәме зурмы дип ди, карагыз ди, кем алдында сез аны кыласыз ди. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр безгә дә кагыла шулай бит. Безнең менә шушы аерма харам, макрух дигәчтен, макрух кынамыни? Макрух кына. Бетте шуның шайтанга шушы ишек җитә. Макрух кына. Тәмәк тартасың кеше, ул макрух кына. Макрух кына ул тәмәк тартабыз. Макрух кына ул аңа бер нәрсә булмый шулай. Аңа бер нәрсә ул, бер нәрсәне эшләмисең. Әмма мөхтәрәм кардәшләр, шуның аркылы безгә шайтан керә башлый. Менә шуның өчен дә инде кем алдында кылганыңны карагыз ди шушы гынахларны ди. Инде мөхтәрәм кардәшләр, икенче бер хадисендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: Мин сезне тыям кичкенә гынахлар кылудан дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Алар ди җыелып ди, кешене халак итәргә мөмкиннәр ди.
тау кадәр җыелып һәлак итәргә мөмкиннәр ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм шулай ди. Кыямәт көнендә килер кешеләр ди, аларның зур гынахлары булмас ди. Әмма аларның тау кичкенә гынахлары булыр ди. Менә әгәр дә карап торсаң, урамда яңгыр яуганда су ага. Су ага шулай бит. Су ага да күп су ага җирне яра башлый. Анда чакыр барлыкка килә, канал. Ул каян килгән су? Ул су җыела тамчылардан. Бер түбәдән агып төшә. Бер түбәдән агып төшә. Бер тау башыннан агып төшә. Бер тау башыннан агып төшә. Бер урамнан агып чыга, бер урамнан агып чыга һәм анда кушыла елга була. Менә бу кешенең гынахлары да шулай ук. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм икенче мисал китерә. Ул әйтә, чүлдә ди кешеләр сәяхәт кылалар ди һәм туктыйлар бер урынга ди. Һәм китәләр утын эзләргә ди. Берсе бер ботагап килә, берсе бер ботагап килә, берсе бер ботагап килә ди. Һәм җигаштын аларның күп утыннары була ди һәм шуннан учак ягып үзләренә ашарга пешерәләр ди. Әмма һәрберсе дә алып килә берәр ботак кына. Алар агач терәп алып килмиләр. Алар алып киләләр кичкенә бер ботак кына. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, гынахларыбызның кушылганнан соң нәрсә барлыкка килгәнен күрсәтә. Һәр вакыт кичкенә әйбердән куркырга кирәк, чөнки ул күренми. Зур әйбер ул күзгә чыгып тора, шулай бит, күзгә күренеп тора. Син бит ыштансыз эшкә бармыйсың. Ыштансыз эшкә бармыйсың син, күрәсең, күтеңдә ыштан юк икәнен. Әмма җыртык ыштан белән барырга мөмкинсең. Чөнки син аны күрмәскә мөмкин. Тиз генә кидең дә киттең шулай бит. Җыртыгын күрә алмыйсың син, чөнки ул кичкенә әйбер. Әмма ыштансыз йөрмисең син. Шулай ук. Син зина кылмаска мөмкинсең. Әмма күз кысырга, матур сүз әйтергә, кулын тотып карарга, шулай бит инде. Исен иснәп карарга, тәмле хушбуйлар килә икән, истәре килә икән моннан дип. Ансы була. Бер комплимент әйтеп куясың шулай бит инде. Була. Буламы анда комплиментлар кызларга әйтеп куябыз бит, шулай бит. Кара әле Маша син инде матур икән дип куясың, шулай бит инде. Татар кызына әйтмисең инде син аны. Менә шулай мөхтәрәм кардәшләр, син зур гынахны беләсең кылырга ярамый икәнен. Арак эчәргә ярамаганны беләсең син. Әмма мөмкин утырырга шул стел артында. Син бит эчмисең. Эчмисең син шулай бит. Әмма син исәнләшергә мөмкин исерек белән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм исерек белән исәнләшмәгез ни. Сәлам бирсә дә алмагыз ди. Исәнләшергә мөмкинсең син аның белән, сөйләшеп торырга мөмкинсең син аның белән рәхәтләнеп, сүз куертып, аны кешегә санап, ул кеше түгел исергәч. Ул кешелек сыйфатын югалткан уже. Син аны кешегә санап торасың шулай бит, сөйләшеп торасың син аның белән. Үзең бит мин бит эчмим дисең, сиңа нәрсә ул? Мин эчмим дисең. Менә шуңа күрә дә мөхтәрәм кардәшләр, кешеләр шушы кичкенә гынахлар җыялар әкрен генә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шуңа күрә дә безне сакланырга куша кичкенә гынахлардан. Чөнки мөхтәрәм кардәшләр, алар күренмиләр. Алар күренмиләр. Мәкрух кына дип без аларны җыябыз гына. Инде мөхтәрәм кардәшләр, рус телендә дә сөйләп китербез. А'узу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о маленьких грехах. О маленьких грехах. О больших грехах мы уже знаем и стараемся от них воздерживаться. И большой грех, он виден. Начиная от ширка, заканчивая, как говорится, алкоголем там и так далее, гайбетом, мы об этом знаем. Что надо слушаться родителей, что нельзя убивать людей, нельзя воровать и так далее, и так далее. Об этом, обо всем мы знаем. Некоторым мусульманам, конечно, до сих пор еще тяжело отказаться и от больших грехов. Но в большинстве случаев своем мы уже от этого отказались. К сожалению, когда человек только приходит в ислам, он для себя ставит очень высокую рамку. Например, он говорит, он ведет себя как истинный мусульманин во всем, до мелочей. Сразу же у него и тюбетейка на голове, там все как полагается. Но чуть-чуть, когда он в исламе немножко окрепнет, год, два, три, он уже такой мусульманин, он начинает совершать маленькие грехи. Бдительность теряется. Теряется бдительность. Это как за рулем.
когда ты очень опытный вроде водитель, но даже через 10 лет ты можешь попасть в аварию из-за того, что потерял бдительность. Потому что ты уже настолько опытен, что одной рукой кушаешь, другой рукой СМС набираешь, подбородком подруливаешь, ногами переключаешь скорость. Ты уже настолько профессионал, а это уже невозможно. Я сам видел, честно говоря, я вообще, как один водитель маршрута, одной рукой кушал, другой рукой телефон держал. И машина ехала. Он коленями подруливал. Вот так. Это уже профессионал, так скажем. Вот мусульманин начинает вести себя таким же образом. Ну и, конечно же, потом начинает теряться бдительность. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что нельзя терять бдительность именно как в исламе. И в большинстве своем мусульман губит вот эти маленькие грехи, на которые он порой внимания не обращает. Аиша, рады Аллаху анха, говорит: «Мне сказал пророк, саллаллаху алейхи вассалям: я Аиша, ияки, о Аиша, я запрещаю тебе, то есть остерегайся, остерегайся маленьких грехов, потому что за каждым грехом стоит наблюдатель. Каждый грех, наш маленький ли он, большой ли он, записывает ангел. И вот когда человек получает свою книгу деяний, он читает и удивляется. Что с этой книгой, он говорит? Здесь все записано. И большое, и маленькое. Здесь все записано. Потому что в этой жизни мы привыкли округлять. Когда даже в магазине на копейки идет счет, что написано в чеке? Округляется в пользу покупателя. В чеке пишется так. Там уже 2-3 копейки уже не считают. В этой жизни мы всегда так округляем. Когда сумма идет, да, о каком-то, например, 19 552 рубля, ну, считай 20, мы договорим, округляем. В делах такого округления нет у нас. В делах такого округления нет. Ангелы записывают все до мелочей. Вот пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал: остерегайся, говорит, маленьких грехов, потому что за каждым маленьким грехом стоит наблюдатель и ничего не округляет. Все записывает, все как есть записывается. Аллах субханаху ва тааля говорит в Коране: бисмиллахи рахмани рахим, «Валяуля фадлуллахи алейкум ва рахматуху фид дунья валь ахира, ламассакум фима афадтум фихи азабун азим». Если бы не милость Аллаха в этом мире и в ахирате, говорит, вас бы погубило то, что вы считаете маленьким. И до этого было бы большое наказание. Милость Аллаха. Аллах Тааля по своей милости, Он округляет тоже маленькие грехи. Но когда их много, их невозможно уже не заметить. Аллах Тааля говорит в Коране, дальше продолжает, бисмиллахи рахмани рахим: «Из талакаунаху би альсинатикум ва такулуна би афвахикум ма лейса лакум бихи илм ва тахсабунаху хаййинан ва хуа индаллахи азим». Вы, говорит, что-то скажете, своими словами, устами, говорит, вы посчитаете это маленьким, но перед Аллахом это будет очень серьезно. Очень не обращаем внимания, дорогие друзья, на разговоры. Вот это один из видов маленького греха. На разговоры мы не обращаем внимания, что говорим. Мы можем кого-то обидеть, гайбат сказать, бухтан сказать. Это запросто. Все. Матом, например, можем ругаться. И так далее, и так далее. Очень много примеров. Вы, говорит, посчитаете, что это не важно. Это, говорит, маленьким посчитаете, но у Аллаха это будет очень серьезным, большим грехом. И особенно, когда шутим. Когда шутим, пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал: не обманывайте. Сахабы сказали: о Расуль Аллах, мы никогда не обманываем. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал: не обманывайте в шутках. Мы чаще всего в шутках обманываем. Вот это 1 апреля, когда говорят, да, у тебя вся спина белая, это обман, это не шутка. Молоко убежало, там самое популярное, да, это обман. Когда человек приходит и говорит: вот я то-то, то-то видел, обманывает, а я пошутил, это не шутка, это обман считается. Если ты сказал это в прошедшем времени, это ложь. Вы, говорит, посчитаете это маленьким. Как шутка, говорит, но на самом деле, говорит, это у Аллаха великий грех.
Вы скажете, говорит, что-то, ляпните просто так, говорит, не подумайте. Вот поэтому, дорогие друзья, иногда через маленькие грехи мы можем делать даже большие грехи. Ученые говорят, малые грехи приводят к большим, а большие грехи к неверию. Действительно, шайтан никогда не придет и не скажет совершить большой грех. Он идет через маленькие грехи. Через маленькие грехи к большим грехам потихоньку идет. Ну а потом уже ты идешь к неверию через большие грехи. Мы историю знаем Барсысы, да, монаха, одного очень набожного монаха, которого шайтан погубил. Он же не сказал ему сразу «поклонись мне». Он потихоньку подошел к нему через маленькие грехи. Знаете историю уже, да? Слышали про монаха набожного? Шайтан его обманул. Он был очень набожным. Он постоянно держал уразу, постоянно молился. Это было еще до ислама. Постоянно молился. И шайтан хотел его погубить. И погубил. Он пришел к нему и начал вместе с ним молиться. Он не пришел уже, не сказал, давай совершать с тобой грехи. Он пришел и начал вместе с ним молиться. Просто рядом. Молился, он делал все, что он делает. И когда Барсыса его увидел, он говорит, о, какой набожный человек. Говорит, давай, все, они подружились. Они подружились. И все. Потом потихоньку он начал ему, как будто бы через добрые дела, рекомендовать делать плохое. Вот у нас то же самое, дорогие друзья. Шайтан начинает играть с нами через маленькие грехи. А потом потихоньку это нарастает. Нет маленьких грехов перед Аллахом. Когда человек набожный, для него не существует маленьких грехов. Он старается все исправить до мелочей. Это тоже как устройство автомобиля. Если у тебя что-то сломано, это влечет за собой другие поломки. Вплоть потом уже до полной остановки автомобиля. Вплоть до полной остановки. Потихоньку. Если у тебя в двигатель попадает одна песчинка, он образует у тебя борозды. И все. И все с этого начинается. Одна песчинка, вроде бы ничего, ерунда. И вот то же самое с жизнью человека. Один маленький грех, и потом уже начинается. И поэтому, говорит Аллах Тааля, я по своей милости вас направляю, и я вам маленькие грехи прощаю. Действительно, маленькие грехи у нас прощаются. Мы бы благодаря этим маленьким грехам давно бы уже вошли в ад. Но Аллах Тааля их прощает, если человек их не делает осознанно. Потому что осознанно делать маленькие грехи – это уже большой грех. Когда ты уже осознанно говоришь, это ерунда, это макрух только, и делаешь вот это вот осознанный грех, получается, вот тогда уже беда, и это уже не прощается. Абдуллах ибн Мас'уд, рады Аллаху анху, говорил, верующий представляет свои грехи такими огромными, словно гора, которая вот-вот обрушится на него. Грешник же видит грехи маленькими, как муха, севшая на нос. И вот уже мы можем себе представить, каким ты себя считаешь. Один учитель сказал, сидит учитель и говорит, если бы, говорит, грехи воняли, я был бы самым вонючим человеком на земле. Учитель говорит, вот если сейчас я скажу, если бы грехи воняли, я был бы самым вонючим человеком на земле, вы бы что подумали? Ага, Хазрят грешит грехами, о которых мы не знаем. Вы бы так сказали. Оказывается-то Хазрят тут говорит, оказывается, сам он грешник. Вот так бы подумали. Но зачем учитель сказал эти слова? Не для того, чтобы его ученики подумали, что он грешник, а потому, как он относится к своим грехам. Вот для этого он это сказал. А не для того, чтобы люди начали о нем говорить, о, вонючий грешник. Не для этого. Он не для этого это сказал. А мы бы сейчас поняли именно это. Когда какой-нибудь ученый говорит, что он
грешник, это его возвеличивает, а не унижает. Вот когда какой-нибудь ученый говорит, что он праведник, хороший, это все пропащий человек. Это уже пропащий человек, дорогие друзья. Поэтому, когда сам человек считает, что он грешный, значит, он и маленькие свои грехи считает как большой грех. Вот он в правильном направлении движется, потому что он верующий. Умар ибн Абдул-Азиз, радийаллаху анху, говорил, это праведный халиф был, рахимахуллах. Он сказал, запретный, говорит, харам, как пламя. К нему тянутся только мертвые сердца. К хараму. Если бы не те, кто... К нему тянутся только мертвые сердца. Если бы не те, кто тянется к запретному руки, если бы у этих людей руки были живые сердца, они бы почувствовали, как это пламя обжигает. То есть, кто совершает и маленький, и большой грех, у него, говорит, уже мертвое сердце. Он не чувствует жар этого греха. Он не чувствует. И это действительно, до этих слов я удивлялся. Почему вот некоторые мусульмане могут спокойно совершать грех и вообще как бы не переживать за это? Не переживают. Так совершили, все нормально. Ходят, нормально, все, на следующий день. Оказывается, сердца-то мертвые. Они даже не понимают, что этот грех обжигает, как пламя. Живой бы сразу это почувствовал, зрячий бы сразу увидел, что это опасность. А он просто не понимает. Он просто не понимает. Так это как женщина за рулем, да? Ой, какой красивый знак, а это кирпич, туда нельзя. И все. Проехала, и все. Авария, встречный поток. Вот поэтому, дорогие друзья, то же самое. Незрячий, мертвые сердца, они не чувствуют этих грехов. Тянутся к этому. Потому что Аллах Тааля, как говорится в другом хадисе, пророк ﷺ сказал, когда человек совершает грех, у него появляется черная точка в сердце. Когда он делает таубе, эта точка стирается. Но если он не делает таубе, то сердце чернеет. И это сердце уже перестает влиять на внушение. Перестает слушать внушение. Когда сердце абсолютно чернеет, он не поддается уже внушению. Вот вы чаще всего говорили, даже вы меня чаще всего спрашивали. Приходите, спрашиваете, хазрят, у меня есть друг, я ему все говорю про ислам, а он меня не слышит. Вы меня спрашиваете, что с этим делать, с этим человеком? Я вам что отвечаю? С ним ничего не сделаешь. Почему? Потому что нету универсального такого подхода. Прийти и сказать, уверуй там и все, да? Потому что сердце закрыто. Что бы ты ни говорил, какие бы доказательства ты ни приводил этому человеку, бесполезно. Сердца закрыты. В конце концов он тебе скажет просто, все правильно, что ты говоришь, но я тебе все равно не верю. Все, что ты говоришь, правильно, но я тебе все равно не верю. Потому что сердце почерневшее. Есть 3 признака почерневшего сердца. Вот мы можем самодиагностику сделать. Специальные есть признаки, коды ошибок. Подключаешь к сердцу и смотришь. Если эти ошибки вылезают, значит надо поменять датчики определенные. Или нужна вообще прочистка. Первое. Человек не содрогается от грехов. Он сделал грех. Без грехов человек не может жить. Он все равно оступается. Но это его не беспокоит. Он совершил грех, и это его не беспокоит. Как-то я совершил грех. Совершил грех. Не скажу, что какой грех. Будете надо мной смеяться потом. Совершил грех. И потом начал переживать. Переживаю. Настолько сильно начал переживать, что я начал себя уже не любить, не уважать. Все, я начал считать себя самым последним человеком и так далее, и так далее. И вижу сон. Как я во сне беру гусль,
Это говорит о том, что человек очищается от грехов. Но за этот гусль, и меня спрашивает один человек, как ты берешь гусль, как ты, то есть, добился этого, меня спрашивают. Я говорю, мне пришлось заплатить крупную сумму денег. Я вытащил за этот гусль и поставил крупную сумму денег. То есть нет человека, который не грешит. Но когда человек переживает, кается, то очищается. Но и за это, конечно, нужно какую-то заплатить цену. Не именно деньгами, а какую-то цену в жизни приходится за это платить. Это говорит о том, что грех бесследно все равно не проходит. Грех все равно остается. Однажды один человек, он был очень таким гневным человеком и обижал много людей. Очень много людей обижал. И тогда один ученый ему говорит, как только ты обижаешь людей, забей гвоздь на стену. Деревянную стену забьешь гвоздь. Как только ты просишь прощения, гвоздь выдергивай. И у него целая стена гвоздей. Гвозди собираются. Он увидел всю эту страшную картину и начал исправляться. Просить прощения. Как каждого, кого обидел, просит прощения, гвоздь выдергивает. И пришел к этому ученому, говорит, у меня, говорит, стена чистая. У меня, говорит, там ничего не осталось, говорит. Он говорит, хорошо, говорит, ты исправился. Но после того, как ты выдернул гвоздь, что там осталось? Он говорит, следы от гвоздей. Вот так это и грех. Хоть грех и у тебя прощается, но следы от греха, они остаются. Они остаются. Поэтому какую-то цену все равно мы должны будем за этот грех заплатить. Второй показатель почерневшего сердца – он не получает наслаждения от послушания и поклонения. Теперь спросите себя, получаете ли вы наслаждение от намаза, от уразы? Ждете ли вы время намаза? Вот вы сидите дома и вот ждете ли? Скорее всего, мы как говорим? Скоро намаз. Не успеваю ничего. Скорее всего, вот так мы говорим, правильно? Мы же не говорим, ура, до намаза всего полчаса осталось. Кто так говорит? Никто так не говорит. Никто так не говорит, дорогие друзья. Давайте не будем себя обманывать уж. Никто так не говорит. Когда мы ложимся спать пораньше, ура, на следующий день, на утренний намаз, встану пораньше, тахарят, гасыль, там, туда. Кто так говорит? За 15 минут встаем быстренько, тахарят, на намаз, быстренько намаз, какой там таспих, надо лечь спать быстренько. То есть человек не получает наслаждения от поклонения. Садака даем, потом говорит, зачем много дал, можно было поменьше дать, зачем я это сделал, да? Можно было это купить, туда-сюда. Нет наслаждения от проделанного благого поступка. Ураза то же самое. Когда же Рамазан закончится? Вот поэтому, дорогие друзья, нет наслаждения. Это второй признак. Третий признак – на него не воздействуют наставления. То есть, когда ты начинаешь давать советы, человек начинает сопротивляться. Не учи меня. Ты на себя сначала посмотри. Начинаются уже вот такие ответы. И чем человек знающий, у него вот это сопротивление все больше и больше становится. Самое страшное – это, конечно, давать наставления хазрятам. Там убьют тебя просто. Если ты начнешь им говорить, что он что-то неправильно сделал, там все уже, беги. Лучше скажи и беги. Не спасешься никак уже. Поэтому, чем у тебя уровень растет, ты не перестаешь. И это не говорит, что у тебя знания большие. Это говорит о том, что у тебя духовность начинает падать, хотя знания у тебя большие. Поэтому, когда дают наставление, если ты сможешь это выслушать, даже от грешника, наставление дает Аллах Тааля, дорогие друзья, не человек. Если даже тебе на улице дали наставление, на улице, просто тебя какой-то прохожий так не делай, да? Прими, это тебе Аллах Тааля сказал. Это не он тебе сказал, хотя он в 100 раз хуже тебя. Это Аллах Тааля тебе подсказал, что у тебя есть грех, который люди видят. И ты должен исправить это. И ты должен это исправить. Вот это признаки чистого, неиспорченного
сердце. И если у вас вот эти вот, как бы сказать, признаков нет, значит все нормально. А если признаки вот эти есть, значит надо сердце лечить. Значит надо лечить, и уже потом, иншаллах, Аллах Тааля будет наши маленькие грехи стирать, как Он нам и обещал, тахаратом, между джумга и джумга, между намазом и намазом, а наши маленькие грехи будут стираться. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة الحاضرين مجمعين إنه هو الغفور الرحيم جواد الكريم وسميع الدعاء.